Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Шоулар белән чагыштырганда ихтыяҗ зурырак. Россиядә һәм чит илләрдә вакцинация ясалуы белән аерылып торамы? Якты стеналар, ныклы идән катламы, заманча инвентарь. Шолының 77-нче гимназиясендә яңартылган спорт залы ачылды. Пенсионерлар яна парталар артында. 3-нче буын университетында яңа уку елы башланды. Статистика буенча соңгы тәүлектән Татарстанда яшәүче 49 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Шулда коронавирусның тагын 10 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп, 9 сентябрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 25905 очрагы билгеле. Аларның 22631 терелгән, 36сы узган тәүлектә. Шоуда COVID-19-га каршы вакцинация дәвам итә. Шәһәрдәшләрдән аермалары буларак, иммунизациягә чит ил кешеләре арасында да ихтыяҗ зур. Россиядә һәм чит илләрдәге вакцинация аерыламы? Толрак Лилия Гатина материалында. Дасапан Аравиндраман шолыга Хиндистаннан апрель айында ук килгән. Ул шәһәрнең бер предприятиесенә урнаша, җирле шифаханәдә вакцина ясатырга карар кыла. So now I think I took the vaccination on Friday. В пятницу я был вакцинирован. Sputnik Light. Sputnik Light. Yeah, I feel perfectly fine. Чувствую себя превосходно. I've not experienced any discomfort at all. Никаких побочек у меня не было. В Индии также очень много различных вакцин против коронавируса. Скорее всего, они также привились. Most of my family members also vaccinated, at least with the first dose. Первая доза в любом случае уже была у большинства моих родственников. Чит ил гражданнарын вакцинациялау стандарт процедура буенча узам, тик Россияләрдән аермалы буларак прививка өчен 1200 сум акча түләргә кирәк. Процедуралардан соң аларга иммунизация узу турында рус һәм инглиз телләрендә сертификат бирелә. Вакцинируем и любых иностранных граждан, которые хотят к нам обратиться за вакцинацией. Как правило, иностранные граждане приходят не одни, а с переводчиками, сопровождающими лицами. Они обращаются на стоечку информации на первом этаже. Заполняют документы, проходят на осмотр. Если доктор дает добро, допускает до вакцинации, иностранные граждане оплачивают эту процедуру и затем идут непосредственно на вакцинацию. Ике атна эчендә 7-нче шәһәр шифаханәсендә COVID-19-дан 125 чит ил гражданнары прививка ясаткан. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Балаларны кутладылар һәм җиңүчеләр командасы тубында автограф калдырдылар. Шолының 77-нче гимназиясендә яңартылган спорт залы ачылды. Объектны мәктәп футбол лигасы партия проекты кысаларына ремонтладылар. Чарада шәһәр мэры Наил Мәхтиев та катнашты. Яшүсмер яшьләр клублары үзәге оештырган турнирда 32 мәктәп футбол командасы катнашты. Нәтиҗәдә бүреләр 77 командасы җиңде. Мәктәп футбол лигасы җиңүчеләре мәктәп өчен бүләк спорт залында ремонт ясадылар. Дети участвовали в муниципальном, получается, этапе школьной футбольной лиги под патронажем мэра города и депутата горсовета. Они заняли первое место и выиграли сертификат на 1 000 000 рублей. Участвовало всего 32 команды по олимпийской системе. Получается, выиграл, дальше прошел, проиграл, больше не участвуешь. Шәһәр мэры Наил Мәхтиев балаларны җиңүләре белән котлады һәм җиңүчеләр командасы тубында автограф калдырды. Я хотел бы сказать спасибо депутатам городского совета, спонсорам нашим Алексею Николаевичу Горшкову, Николаю Михайловичу Атласову, Владимиру Николаевичу и другим, кто вложил сюда душу и деньги, Эдуарду Рафаэльевичу Потапову, за то, что у нас получилось. Пусть этот красивый, нужный спортивный зал, ребята и девчата, служит вам. Гимназия укучылары яңартылган спорт залын инде бәяләделәр. Алар хәзер физкультура дәресләренә бик теләп йөриячәкләр дип билгеләп үттеләр. Я учусь здесь 4 года, и в принципе за эти 4 года обновить спортзал – это просто отлично. И хотелось бы сказать огромное спасибо администрации города Набережных Челны за данную возможность. Хәзер 77-нче номерлы гимназия шәһәрдә махсус үтә ныклы спорт катламы урнаштырылган бердән-бер уку йорты. Ремонт 1 500 000 сумга төшкән. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар.
Александр Груничев қоты коммунали қалдықлар білен іш иту өлкесі бойынша фикір алышу үшін түбек операторлары білен ұшырашты. Татарстан Республикасы тарифлар бойынша Дәулет комитеті рейсі шәһәр мэриясы бинасында видеоконференция режимында эшлекле штаб утырышын үткәрде. Кеңешмәдә Россия Дәүләт Думасы депутаты Әлфия Кагогина, Шаулы башқарма комитеті жетекшісінің бірінші урынбасары Илья Зуев, шулай ук республиканың муниципаль районнары вәкилләре катнашты. Гринт региональ операторы генераль директоры бірінші ярты елда қоты коммуналь қолдықлар білен іш ит өлкәсіндегі ішенлік турында хисап білен чыгыш ясады. Ол хәзір контейнерларын яңарту бойынша актив эш алып барылуын сөйләде. Әйтек, узган ел Гринта 5177 дона контейнер сатып алган. Бу ел тагын 2000-ны сатып алырга планлаштыралар. Буквально на днях они должны приехать, и мы начнем распределение по районам. То есть посмотрите, пожалуйста, мы заменяем старые изношенные металлические контейнеры на новые евроконтейнеры с педалью, с крышкой. Кроме того, приобретено 55 новых современных мусоровозов. Заменяются старые изношенные мусоровозы на новенькие, брендированные, с наибольшим коэффициентом уплотнения, более юркие, которые не разрушают дорожное покрытие. Дәүләт Думасы депутаты Әлфия Кагогина идарәче компанияларны евроконтейнерлар сатып алырга мәҗбүр итү дөрес түгел дип билгеләп үтте. Аңа шәһәрдәшләрдән шикаятьләр кергән инде. Ул аларны Гринта генераль директорына җиткерде. Светлана Ярлыченко бу проблеманы хәл итәргә вәгъдә бирде. Әлфия Кагогина шулай ук хезмәт күрсәтүче оешма вәкиле белән очрашуда да бу мәсьәләне күтәрде. У меня еще были жалобы от жильцов не этого дома, что заставляют покупать новые евроконтейнеры, несмотря на то, что вот существующие в хорошем состоянии находятся. Здесь нет таких жалоб? Вот эти контейнеры, скажите, пожалуйста, это вы их покупали? Контейнер приобретает, это общественное имущество на квартирных домов, приобретает управляющая компания. Чтобы заставляли покупать контейнеры, я слышу впервые. Отырышта шулай ук шүпчарны айрым җыю мәсьәләсен дә күтәрделәр. Региональ оператор генераль директоры бу юнәлештә эш дәвам итә дип аңлатты. Республика шәһәрләрендә кагаз һәм пластик өчен айрым контейнерлар урнаштырылган. Әлфия Кагогина билгеләп үткәнчә, шаллылар шүпчарны айрым җыюга әзер. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Көз җитү белән яшьләр генә түгел, пенсионерлар да укырга китте. Шаулы педагогика уку йортындагы 3нче буын университетына яңа уку елын ачу тантанасы булды. Өлкән буынны берничә дисциплина буенча укытачаклар, тулырак киләсе материалда. Хәзерге дөньяда компьютерсыз башка яшәешне күз алдына китереп тә булмый. Табибка язылу, коммуналь хезмәтләр өчен түләү, счетчик күрсәткечләрен тапшыру. Хәзер моны интернет ярдәмендә эшләргә була. Әмма бар кешедә бөтен дөнья пәрәвизендә мустакил арендлаштырырга сәләтле түгел. Шуңа күрә 3нче буын университетына укырга шаулар елдан-ел күбрәк бара. Грамоте компьютерной учились, учили нас на планшетах, сначала на компьютере, на планшетах, на телефоне учили нас там. И вы теперь прям компьютерный мастер? Ну, не совсем, но умею пользоваться, многие программы установила. 3нче буын университеты компьютер грамотлылыгына гына түгел, сәламәтләндерү практикаларына да өйрәтә. А вот почему решились прийти обучаться? Потому что здоровье мне стало пошаливать. Еще раз, на какие специальности вы бы хотели обучиться? Ну вот ходьба, вот эта скандинавская. Укуларны пенсионерларга педагогия институты укытучылары, шулай ук өлкән курс студентлары үткәрә. Укытучылар сүзләренә караганда, өлкән буын вәкилләре укуга аеруча зур җаваплылык белән карый. Рассматриваем полностью от азов включения компьютера до отправления электронной почты, пользованием мессенджеров, всех социальных сайтов. Изучаем конкретно сайт пенсионного фонда, что очень востребовано и интересует больше всего. И оплату госуслуг. Быел 3нче буын университеты 700-гә якын пенсионер студентны көтә. Яңа күнекмәләр алырга теләүчеләр саны арта бара дип билгеләп үтә укытучылар. Курсларга пенсия фонды идарәсенә мөрәҗәгать итеп язылырга мөмкин. Лилия Гатина, Руслан Бекмухаметов, Айдар Мусин, яңалыклар. Бу шимбәдә 11 сентябрьдә Ярбуй паркында милләтләр кроссы бөтен Россия йөгерү көне кысаларында Татарстан кроссы масса күләм ярышлары узачак. Исегезгә төшерәбез, Чаллы шәһәрендә әлеге чара 2002 елдан бирле үткәрелә һәм ул шәһәрдә иң масса күләм ярыш булып тора. Катнашучылар 1 һәм 2 чакрым араны үтәчәкләр. Илдәге эпидемиологик вазгыятны исәпкә алып, белем бирү мәктәпләр, югары уку йортлары, һөнәри белем бирү учреждениеләре укучылары спорт чарасын үз учреждениеләр территориясендә
аудиториясында үткәрәчәк. 18 яшьтән өлкәнрәк иң көчле спортчылар, шулай ук спорт ветераннары һәм сәламәтлек ягыннан мөмкинлекләре шикләнгән ярышчылар өчен спорт чарасы яр буе паркында оештырылачак. Ярышларны ачу 10 сәгать 30 минутка планлаштырылган. Җиңүчеләр һәм призерлар кубок, медаль, грамоталар белән бүләкләнәчәк. Барлык спорт сөючеләр һәм шәһәрдәшләр өчен бүләкләр белән конкурслар үткәреләчәк. Масса күләм йөгерүгә, сәламәтлек торышы турында белешмәләр кирәк булмаячак. Мин сезнең исегезгә төшерәм, Россиядә COVID-19-га каршы вакцинация дәвам итә. Прививканы ясатып кына без үзебезне һәм якыннарыбызны саклап, коронавирустан туктата алачакбыз. Бүгенгә шулар иде. Мин Алина Валиева. Сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт, сәламәт булыгыз. С 6 по 11 сентября долгожданная продажа рыбных деликатесов прямо с Камчатки. Свежий улов, чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. ТЦ «Грин», первый этаж. Выставка головных уборов из меха, фетра, валеной шерсти. Модели европейского качества на любой вкус по доступным ценам. Набережные Челны. Выставочный центр «Экспокама» с 7 по 12 сентября.